Yaratkanda yaratam dip әйтә белем. Керек шакта дәшмигенә китә белем. Йөрәгемне ачтым сиңа, шаһид галәм. Кулаш җәеп үзем бүген сиңа киләм. Җилбәзәк бу артык ашык икән димә. Үләннәр дә җырлый диләр моңлы җилдә. Башкаларга күптән җаным йозак куйды. Сине күргәч ачылды да назга тулды. Бу дөньялар парлар өчен яратылган, ярты җанын табар өчен җаннар туа. Синең күздә күрде җаным җылы ялкын, карашыңнан кабындым да яндым балкып. Ышаныйммы сиңа, юкмы, ни эшләргә? Йөрәк ачык, терсәгемне соң тешләргә. Бәлки сөю йөрәк хисемне кайнатыр, я булмаса бозга тулыр һәм айнытыр. Нигә белмим, җаным сине якын иткән. Зарланмыйм, юк, ни булса да кабул итәм. Мин бит шундый кирәкмәсәм китә беләм. Килер булсаң, сабыр гына көтә беләм.